Devam etəbiz. Şiratdağı qıtlav sələmi Zor Çirkley avılına aşa. Bugün özünün 60 yaşlık motor yubileyin milletteşimiz Reis İrfanoğlu Yagudin karşılığı. Onu körkəm gımır tantanası bilen turmuş ipteşi Ravza apa birinçilerden bulup kıtlap gitə. Sikelteli gımır yolu diler. Әйе, ышсыз кырысыз yollar da gül tigizgine bulmay. Bırılışları da, sikelteleri de ışırı. Gımır yolu da şulay. Yaktı dünyaga avaz salırga ülgürmüyor adam balası, yazmış kitabında onun ilişine tigen kömüşü, göresi, kişiresileri yazılıp da koyula. Her tübeknin ürüne gitip söylerlik motor gayleleri bula. Gadette alar turunda bir yaman söz işitmişsin, turmuşları tügerek alarının. Sözüm әнә шулай гаилә кыйммәтләрен саклап, 30 елга якын матур гомер итүче Ягудиннар хакында. Чынлап та, авылда иң булган, тату, ачык йөзле, күркәм парларның берсе алар. Әлеге гаилә Тамбов өлкәсендә узак яшәгәч, туган авылларына кайта. Мәхәббәттә бер кыз балаларын үстерәләр. Бүгенге көндә ул инде олыгаеп, Кузнец шәһәренең медицина көллиятен тәмамлаган. 2019 елны ул үзе дә гаиләсен корган. Ләкин кияүләре хәрби хезмәткәр булу сәбәпле, кызлары Мәрьям Комсомольск на Амуре шәһәрендә үзләреннән еракта яши. Сөекле тормыш иптәшем, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыймын. Син безнең өчен кадерлебез, өебезнең яме. Көннәремнең шатлыгы, бәхетемнең зуры һәм куанышларның иң олысы. Матурым, бердән-берем, яратканым, җан атканым. Төнге йокыларымнан, җан тынычлыгымнан мәхрүм итүчем. Яшәвемнең мәгънәсенә әйләнгән ягымлы кешем минем. Син бар, димәк мин дә яшим. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә ия кеше син. Тормышыңны һәм хезмәтеңне туган авылың белән бәйләп, хезмәтеңне тырышып башкарып, матур тормыш алып барасың. Янәшә бездә син булганга, Аллаһ Тәгаләгә чиксез рәхмәтле мин. Синең белән горурланам. Тынычлыкта, муллыкта, саулыклы гомерләр биреп, оныкларга да сөенергә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Соңгы көннәремә кадәр гомерем синсез үтмәсен иде кадерлем. Әти дип өзелеп торган балаларыбыз, дусларыбыз, якыннарыбыз янәшәсендә картлыгыбызга да парлап күчикбез. Рәхмәт синең шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт ару-талу белмәс беләгеңә, рәхмәт синең нур балкыган күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Бер-беребезгә ныклы терәк, иптәш, сирдәш булыйык. Давыл яңгырга бирешми гел янәшә торыйык. 60 яшьне күпкә санама, 60 булсын бары өтере. Сәламәтлек, тыныч күңел белән үткәриек калган гомерне. Бергәлекнең кадерен белеп һәрчак янәшәмнән атла кадерлем. Аңлап яшик, иңне иңгә куеп, яшәү мизгеленең кадерен. Син киңәшчем минем, таянышым, күңелемнең сүнүмәс шатлыгы. Тик исән бул, бердән-берем минем. Кирәк түгел миңа артыгы. Ходай бирсен бәрәкәтле тормыш, тыныч картлык безнең гомергә. Гөрләп торган тулы тормыш белән яшигәле шулай, гел бергә. Кадерле Рәис Ирфанович, матур юбилеегыз белән котлап, яраткан тормыш иптәшегез бүләккә җырда юллый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Ауыр шақта көңіл дауасы
Рәис Ирфан улы Ягудинны матур 60 яшьлек юбилее белән ихлас күңелдән, ерак Комсомольск-на-Амуре шәһәреннән бердән-бер сөекле кызы Мәрьям, кияве Илшат котлыйлар. Гаиләбезнең алтын баганасы, барыбызның да олы терәге һәм ярдәмчесе булган кадерле кешебезне туган көне белән ихластан котлыйбыз. Гомер буе хезмәттә булсаң да, син гаиләң өчен өзелеп яшәдең. Тормышта үз урынымны тапканмын икән, монда синең өлешең бик зур әти. Әни белән бергәләп, мине хезмәткә өйрәттегез, кеше иттегез. Хәзер дә безнең өчен янып яшисез. Барысы өчен дә мең рәхмәт әти. Сабыр, искиткеч кешелекле, һәр көнемне аталарча кайгыртучанлык белән бизәүче, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиемне хөрмәт итәм. Сиңа бездән иң зур теләк саулык, әтән сихәтлеге, ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңел тынычлыгы. Сәламәт бул кадерлебез, тигезлектә сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Асыл ирләр генә үтә алган тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмас беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратабыз сине, безнең өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Котлы булсын синең юбилеең, сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә, бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түреңә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Кадерле Рәис Ирфанович, ерак Комсомольск-на-Амуре шәһәреннән сагынулы һәм ярату хисе белән тулы теләкләргә кушып, музыкаль бүләк тә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай
Күршерген насip булсын Әтеемнен капкалар Гүл шулай ачык дурсын Әле тагы узак еллар Күршерген насip булсын Әле тагы узак еллар Күршерген